Bugün rayonumuz məktəblərində soңғы qınqırav çınladı. 11-ci sınıfны rayonda 212, 9-cı sınıfны 691 оқушы tamamlay. Hər məktəbdə rayon жетекçiləri qatnaşında tantanalı çaralar uzdu. Rayon başlığı Marcel Şaydulin һәм Мәгариф идарәсе жетекчисе Зөлфия Гыйләҗева соңгы qınqırav бәйрәмен 9-cı məktəbdən başladılar. Məktəb Bigəybət, 6 içində qızımız. Birinci məktəbdən köçüb geldi bunda. Doktorlar Bigəybət bilim verdiler. Rəhmət direktorga, zavuşqa, o'quvchilarga, klass yetakchisine. Onları Marcel Şaydulin Məlbəğiş məktəbinə yol aldı. Birdə ol başta biolaboratoriya işçilik bilan tanışdı. Onları çıkarılış sınıf oquşuların, o'qituvchilarni, əti-ənilərini beyram bilan təbriklədi. Заманча рәхәт, рәхәт. Биолаборатория булгач, бик кызыклы. Без анда агачларны турында үзебезнең тормышыбызны шул профессия белән бәйлисебез килә. Бәйрәм күңелле мизгелләргә бай булды. Хезмәтләрендә югары уңышларга ирешкән укытучыларга да, чыгарылыш сыйныф укучыларына да бүләкләр тапшырылды. Бу минем беренче чыгарылыш. Булай минем 4 бала. Икенчесе 3 бала укый. Кичесе иде садикта. Хисләр моңсу да бер яктан бәйрәм хисе дә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева шәһәребезнең 7-нче мәктәбендә дә соңгы кыңгырау бәйрәме белән кутладылар. Зур күңелле бәйрәм үткәрәбез. Бу ел мин 11-нче классларны чыгарам. Инде ничәнче чыгарып икәндә хәтерләмим. Бу классны 5-нче класстан алдым, 11-гә кадәр җиткердем. Балалар өчен сөенәм, аларга уңышлар телим. Яхшы гына имтиханнан тапшырып, теләгән теләкләре тормышка ашсын. Амин. Сигезенче мәктәп коллективы да кунакларны зур әзерлек белән каршы алды. Бүтән җирдә бик матур, бик яхшы итеп әзерләнгәннәр, балаларыбыз да, укытучыларыбыз да, чынлап та ул зур бәйрәм, зур вакыйга, бигрәк тә балаларыбыз өчен 11-нче класс сыйныф балалары, 9-нчы класс сыйныф балалары, кемдер 10-нчы класска бара, кемдер укырга, техникумнарга бара, без инде аларга барысына да уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт үзебезнең укытучыларыбызга, алар инде дөрес итеп билим бирделәр, тәрбия бирделәр безнең балаларыбызга, әти-әниләребезгә бик зур рәхмәт. Менә инде имтиханнар башлана безнең мәктәпләребездә, балаларыбызга уңышлар телик бергәләп. Работаю в 8-й школе, 37-й год. За этот период времени у меня было очень много выпусков. И в этом году я тоже выпускаю свой очаровательный 11 класс. Я хочу пожелать им ехать на зеленой карете по ровной дорогой жизни. И чтобы на перекрестках судьбы им всегда горел зеленый свет.